Сәлем, дуслар! Күн артыннан күн үтә, шаян төбедә кичке әкиятләр вакыты җитә. Бүген мин сезгә фарсы халык әкиятен сөйләячәкмен. Төлке белән әтәч дип атала ул. Әкиятебезне башлыйбыз. Шындырмы, юктырмы белмим, борын заманда яшәгән ди бер әтәч. Ничә тапкыр төлке тырнагына эләккән ул. Һәм ниндидер могҗиза белән исән калган. Көннәрдән бер көнне авыл читендә җим эзләп йөргәндә, моның каршына тагын төлке килеп чыккан. Әтәч йөгереп качып булмасын, шамалап алган һәм канатларын җилпегән дә янәшәдәге тал ботагына менеп кунаклаган. Төлке агач төбенә килгәндә, әтәчкә болай дигән: "Эй, әтәчкәй, мине күргәч, нигә агачка очып кундың? Әллә йөгереп барып кочаклар дип уйладыңмы? Эй, син бер нәрсә дә белмисең икән", дип аптыраган төлке. Падишаһыбыз өр-яңа фәрман чыгарды бит. Бу көннән башлап безнең дәүләтебездә бер җан иясе дә үзенең кечкенәләрне, көчсезләрне кыерсытмаска тиеш. Моннан алып бүреләр белән сарыклар чишмәдән бергә су эчәләр. Лачыннар белән күгәрченнәр бер ояда яшиләр. Әйдә, курыкмыйча җиргә төш, дустым. Икәү бергә кочаклашып, урам әйләнербез. Бергә матур итеп дус-тату яшәрбез. Хей, мондый зур шатлыкны башкалар белән дә бүлешергә кирәк, дустым. Бераз көтсәк, алар килеп тә җитерләр, дигән әтәч. Әнә, болайга таба чабалар да бит инде. Шул чак төлке сагайып кына: "Нинди җан ияләрсең анда? Чынлап та болайга таба чабалармы?" дип сораган. Әйе, әллә бүреләр инде шунда? Алай дисәң, колаклары да зуррак, кыйрыклары да зуррак кебек. Алайса, ау этләридер инде. Әйе шул, чынлап та этләр бугай, дигән әтәч. Бу сүзләрне ишеткәч, төлке урманга элдерткән. "Кая чабасың? Тукта әле", дип кычкырган аңа әтәч. "Ау этләре белән дуслыгым юк минем", дигән төлке. "Соң падишаһыбыз дус-тату яшәү турында фәрман чыгарган дидең бит үзең. Беләсеңме, бу этләр далада чабып йөреп фәрманны ишетми калганнардыр. Бер дә эт авызына керәсем килеп тормый әле". Шулай дигәндә төлке кар урманга кереп югалган ди. Менә шулай, дусларым, әтәч үзенең зирәклеге белән бу юлда төлкедән котылган. Мин сезнең белән бүгенгә сау булашам. Сау булыгыз!